Хөрмәтле тамашачылар, ә хәзер сезне сәламли Гүзәл Шәрәфетдинова. Роберт Миңнуллин, Мөгезсез бозау. Бабайларга авылга кайтсам җәен кунакка, дәү әти һәм дәү әни тукый минем колакка. Бозаудан сак бул, диләр, Усал сүзгә кул диләр. Күрдем инде мин аны, бозаулары мөгезсез. Мөгезсез ул беркемне сөзә алмый, күрерсез, белмиләрдер. Әле мин үгездән дә урыкмыйм, чын баһадир кебек мин, чын матадор кебек мин. Мин бит, әгәр теләсәм, үгезнең үзен егам. Мин бит, әгәр теләсәм, үгезнең йөзен егам. Мускулларны уйнатып, киттем торгызырга. Алай бик усал икән, күрсәтербез без аңа. Анарымы? Анары дәвамы бик күңелсез. Әлеге бозау мине сөзеп еккан, мөгезсез. Авыртса да, сүзгән туш, түзәргә була икән. Теләсәң, мөгезсез дә сөзәргә була икән.